Исәнмесез укучылар. Бүгенге дәреснең практик өлешендә тапкырлашларны без тамыр тамгасы тышына чыгарыбыз һәм тапкырлашларны тамыр тамгасы астына керттербез. Беренче мисалны карыйк. Әлеге мисалларда тапкырлашларны тамыр тамгасы тышына чыгарга кирәк. Моның өчен 32 санын тапкырлашларга таркатабыз. Икенче мисалда шулай ук тапкырлашларга таркатыйк. 72 ул 36 тапкырланган 2. Демәк, аның 8-нче дәрәҗәсен без аның 4-нче дәрәҗәсенең квадраты дип яза алабыз. 36-тан тамыр алгач 6 килеп чыга. Әлеге аңлатманың тамыр алгач аның 4-нче дәрәҗәсе һәм тамыр арасында 2 кала. Өченче мисалны чишер өчен тапкырлашларга таркатыйк. Демәк, безгә буның тамгасын ачыкларга кирәк. Мисалдан күренгәнчә, әлеге аңлатманың мәгънәсе булсын өчен, бу безнең тискәре сан була. Демәк, буның 17-нче дәрәҗәсендә уңай булмаган сан. Демәк, минус буның 17-нче дәрәҗәсе тапкырланган тамыр астында минус б килеп чыга. Алдагы мисалда тапкырлашны тамыр тамгасы астына кертергә кирәк. Минус 2-не без минус 1 тапкыр 2 рәвешендә язабыз. Һәм минусны чыгарып калдырабыз. Алдагы мисалны чишер өчен безгә аның тамгасын ачыкларга кирәк. Беренче очрак. Әгәр дә А безнең тискәре булмаган сан икән, ул очракта аны без тамыр астына кертә алабыз. Икенче очракны карыйк. А тискәре сан булсын. Ул очракта без аны тамыр астына кертер өчен минусны чыгарып калдырабыз. Беренче мисалдагы кебек үк. Яки минус тамыр астында 5 тапкырланган аның квадраты. Өченче мисалны карыйк. Әлеге аңлатманы гадиләштерергә кирәк. Моның өчен демәк башта тапкырлашларга таркатабыз. 54-не 9 белән 6 саннары тапкыр чыгышында язырга була. 24-не 4 һәм 6. 600-не 100 һәм 6. Демәк, моннан 9-ны тамыр тамгасы тышына чыгарабыз. 4-не тамыр тамгасы тышына чыгарга була. Һәм 100-не тамыр тамгасы тышына чыгарга була. Моннан күренгәнчә, уртак тапкырлаучыны җәя тышына чыгарабыз. Демәк, минус 5 тапкырланган 6 А тамыр астында килеп чыга. 4-нче мисалда әлеге аңлатманы тапкырлашларга таркатырга кирәк. Моның өчен 2 санын ниндидер санның квадраты рәвешендә языйк. Үзлек буенча ул тамыр асты 2-нең квадратына тигез. Квадратлар айырмасы формуласыннан чыгып табабыз. Демәк, без А квадрат минус 2 аңлатмасын тапкырлашларга таркаттык. 5-нче мисалда әлеге аңлатманы кыскартырга кирәк. Моның өчен
Алдағы мисалны кулланып, санаучыны квадратлар айырмасы рәвешендә язабыз. B ул тамыр асты B-ның квадраты, 1 ул 1-ның квадраты. Демәк, квадратлар айырмасыннан чыгып, тапкырлаучыларга таркатабыз. Һәм тамыр асты B плюс 1 кыскара. Тамыр асты B минус 1 кала. Әлеге аңлатманы кыскарттык. 6-нчы мисалда вакланманың ваклаучысындагы иррациональлектан кытылырга кирәк. Иррациональлектан кытылу ул вакланманың ваклаучысындагы квадрат тамыр булмаслык итеп үзгәртү. Демәк, моның өчен вакланманың санаучысында ваклаучысында тамыр асты 3 тапкырдык. Шулай итеп без әлеге мисалда вакланманың ваклаучысындагы иррациональлектан кытылдык. Укучылар, тагын бер мисал карап үтик. Әлеге мисал решу ОГ сайтынан алынды. 8-нче тип. Үзекне кулланып табабыз. Алга таба шишәр өчен әлеге аңлатманың тамгасын билгелик. Моның өчен 4 тамыр асты 2-не 4-не тамыр тамгасы астына кертәбез. 16 тапкыр 2. 7-не дә тамыр тамгасы астына кертәбез. Ул 49 булып керә. Әлеге аңлатмадан күренгәнчә 32 49-дан кечерәк, демәк әлеге айырма тискәре сан. Шуңа күрә модульдан ул алдагыча чыга. Әлеге кушылышлар бетереше һәм җавапта 7 кала. Укучылар, бүгенге онлайн дәреснең практик өлешендә без арифметик квадрат тамыр үзекләрен куллануга мисаллар чыштык. Алдагы онлайн дәресләребездә дә сезне көтеп калабыз.